Qozondagi Petropavlsk çirkavi 1720 yıllarda tüzülgen federal ahamiyetga ega arxitektura haykali. Mında işler 2018 yılda başlangan edi. Divarların, nigizin nığıtalar tışkı yağı, tübesi yoңartılı əmməli. Mında kim degende 2 yıllık iş var. Tüzüklendiriu başından 200 milyon so'm federal akşa bölüngen iş akşadagına da tugul bilgiçlerge barıp tirele eken. Haytik şirkevdagi ikonalarını özümüzde tugul şeitke çıgarıp yoңartırga turı kile. Реставрация işleri bilen şөгылlenүүчү специалистлар бармак белән санарга. Һәм аның оешмалары да бик аз. Эшне белгән, шушы эшне эшли ала торган, гомумән республикада Россиядә дә. Мәдәни мирасны яңартырга дип шитке алып китүнең аяны шишрагы бар инде. Балык бистәсендәге мәчет һәм Кама тамагындагы ширкәүне Вологда осталарына тапшырганнар иде. Кире алып кайттылар. Из-за разногласий с подрядной организацией Подрядчы оешма белән эшнең вакыты, сыйфаты, бәясе буенча аңлашмаучанлыклар килеп чыкты. Барлык килешүләрне эзәргә туры килде. Хәзер Казан оешмасы кастама белгечләре белән бергә эшне дәвам итә. Комитет атна саен күзәтеп тора. Төзекләндерү вакыты сузылды. Әмма балык бистәсе һәм Кама тамагында яшәүчеләргә биргән вәгъдәне үтәячәкбез. Икесе дә быел тыргызылачак. Андый бәхәсле чираклар шактый узган ел Казанда Яким Коровин яшәгән тарихи йортның чуен баскычында сатып җибәрә яздылар. Җәмәгатьчелек шау-шу куптарды. Единственным способом остановить утрату. Мәдәни мирасны югалтмас өчен бердән бер чара вакытлыча мораторий игълан итү иде. Шуны эшләдек тә. Хәзер монда бернинди төзелеш алып барырга ярамый. 9 май бәйрәм иртәсендә Подлужный урамда урнашкан шәһәр утары бинасын сүтә башлаганнар иде. Хуҗасын туктаттылар, ләкин бина бүгендә начар хәлдә. Беренче мәртәбә булган хәл түгел. Алдан да аны җавапка тартылган иде, анарга 1 миллион күләмендә штраф та салынган иде. Кызганычка каршы бу кешенең мөнәсәбәте безгә аңлашылмый. Закон нигезендә штрафлар белән генә без аны тыйып торырга тырышабыз. Шул ук вакытта шундый хуҗалардан биналарны biz тартып ала алачакбыз һәм шул биналарны яңадан аукционга чыгарып, сатып яңа анарга битараф булмаган кешеләрне табып, сафка бастырырга ышанабыз. Законнарга үзгәрешләр кертелде. Мәдәни һәм тарихи кыйммәте булган объектларны ачыклап та бетерәсе бар әле. Бүгенге алар 3,5 арта. Узган ел мирас объектлары буенча 86 закон бузу ачыклана. 1 миллион сумлык штраф салынган. Мы работаем очень часто как пожарная команда. Когда поступает сообщение. Без ешкына янгын сөндерүчеләр кебек эшлибез. Кайдадыр нидер булуы турында хәбәр килә. Бу факт буенча эшли башлыйбыз. Кайчак элемтә югала. Мәгълүматны тиз алу өчен барлык чараларны нәтиҗәле кулланырга кирәк. Районнардагы тарихи җирлекләргә карата да шелтә бар. Нинди булса да төзелеш башлаганчы алар проект документларын комитетка җибәрергә тиеш. Әмма мөрәҗәгатьләр аз. Әллә төземиләр, әллә әйтми генә эшлиләр. Всех коллег, представляющих исторические поселения. Тарихи җирлектәгеләр узган ел нинди эш башкарган һәм киләсе елга планнарын барлап безгә 1 ай эчендә мәгълүмат бирергә тиеш. Быел Мөхәммәдия мәдрәсәсендә эшне тәмамларга, Ширеккүлдәге гашыйклар аркасын яңартып ачарга, язга Ленин һәйкәлен торгызып бетергән ниятлиләр. Иске Таш мәчеттә төзекләндерү эшләре башланырга тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.